Оешма предприятие идарә хезмәткәрләре барысы да бердәм кушылып зәйне җыештыруда катнаша. Иртәнге сәгать 9 тулганчы зәйлеләр тырмасы берке күтәреп Ренат Фәрдиев исемендәге ял паркына ашыга. Совет һәм башкарма комитет хезмәткәрләре паркны яфрак чүп-чардан арындыра. Бүген шәһәрдә һәм районда субботник үтә. Әйтергә кирәк инде, зәй халкы актив катнаша. Бик әйбәт настроениелар кешеләрнең, көннәр әйбәт, шуңа күрә әйбәт эшләрбез дип уйлыйбыз инде бүген. Авыл хуҗалыгы идарәсе хезмәткәрләре дә бик теләп шимбәмәсендә катнашты. Здесь мусор так какого нету, только листву убираем, а так жители чисты, не мусорят, мусорки везде стоят. Пришлось себе отложить свои планы, прийти на субботник городской, так как это все для нас, для жителей, для красоты нашего города. Һава шартлары да уңай торды бу көнне, зәйлеләрнең кәефләре күтәренке. Эштән берәү дә авырыксынмый. Берәүләр көздән калган яфракларны тырмалый, икенчеләре чүпне җыеп машинага төйи. Юл хәрәкәте куркынычсызлыгы учреждениесендә хезмәт куючылар да тырышып эшләде бу көнне. Это традиция еще моего детства. Каждый из нас должен сделать мир чище. Вот мы сегодня этим и занимаемся. Район күләмендә узган өмәдә 5000-нан артык кеше катнашты. Шул исәптән авыл җирлекләрендә дә чистарту эшләре оештырылды. Шимбә өмәсен дәвам итеп, зәйлеләр агропарк каршындагы территориягә агачлар утырттылар. Хәтер бакчасы дип исемләнгән республика акциясе Бөек җиңүнең 78 еллыгы уңаеннан оештырылды. Әлеге игелекле эштә район җитәкчелеге дә бик теләп катнашты. Приятно видеть, когда эти деревья вырастают, и уже понимать, что ты их посадил, что внес какой-то вклад в то, чтобы наш город был, наш район был еще зеленее. Потому что действительно это очень хорошая акция, посадка деревьев, которая вот ежегодно проводится. Күркәм эшне олысы кешесе күңел биреп башкарды. Әлеге территориягә 100 төп миләш агачлары утыртылды.